20 saat 30 minut эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Ягулыкка бәяләр айлап түгел көнләп арта. Конечно, уже түзеп булмый. Ягулык салу станцияларындагы бәяләрне Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Алдагы бер елга республиканың төп үсеш юнәлешләре нинди булыр? Республика рәисенең Дәүләт Советына еллык юлламасыннан нәрсә көтәләр? Гөлнәс Сәйфетдинова репортажы. Милләтләрне берләштерүче татар сүзе. Татар сүзе бәйгесендә башка милләтләр дә үзләрен күрсәтсәләр, татар халкының тагын да дәрәҗәсе үсәчәк. Халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенә гаризалар кабул ителәр. Быелгы яңалыклары турында Ләна Бәхтиева. Бензин бәясенә нәрсә булганы, бәя арту бер туктармы? Соңгы көннәрдә шау-шу уяткан яңалыкларның берсе шул. Базардагы шул кадәр киеренке ки, ул хәтта Көнчыгыш икътисади форумында күтәрелде. Владимир Путин хөкүмәткә ачыклык кертергә кушты. Безнең иҗат төркеме исә бүген Татарстанның ягулык базарындагы хәлне өйрәнде. Казандагы һәм шәһәр читендәге ягулык станцияләренә барып, машина йөртүчеләр белән аралаштык. Белгечләр фикерен тыңладык. Ягулык темасын Илдар Сафиуллин дәвам итә. Менә каян шул бәя килеп чыга. Ул, во-первых, бәрәк кешегә, пенсионерларга. Камил Хәйретдинов ягулык станциясендә бәяне күргән сайын шок катамды. Ул бүген Казанның Горький шоссесындагы заправкага килгән, машинасына 95ле бензин сала. Аның литры 54 сумга җитеп килә. 2 ай эчендә 3 сумга арткан. Бәясе, конечно, уже түзеп булмый. Потому что, как говорится, бу бәя белән bilmem ничек, как говорится, бәясе чыга. Нишисең инде? Что делать? Все арта. Бөтенесе арта бит инде. Нишисең? Видимо, жизнь такая. Федераль матбугат чараларында язуларынча, Россиядәге нефть эшкәртүче 7 заводның ремонтка ябылуы ягулык базарына йогынты ясый. Гәрчә бәя аз-азлап җәй буе артып торды. Бу чиракта халык мәкален бераз үзгәртеп, булай әйтәсе килә. Утырып йөргән кеше түгел, машинага ягулыкны салучы һәм санаучы кеше генә белә. Мисал өчен, шушы ягулык салу станциясендә әле 2 айлык кенә дизель ягулыгы 55 сум тирәсе булса, хәзер инде 60ка якынлашып килә һәм бу бәянең соңгы чиге дип беркем дә әйтә алмый. Фирдус Закиров йөк машинасында авыр техника ташый. АЗС-ка бер кергәч, экскаваторга да дизель салып куя, чөнки иртәгә тагын артырга мөмкин ди. Ягулыктан да продукты, бөтен әйбергә артты. Кайсы бер заправкаларда 10 сумга кадәр артты. Социаль челтәрләрдә таралган менә бу кадрлардан күренгәнчә, кайдадыр дизель ягулыгының литры 75 сумга җиткән. Менә бу видеода нефть эшкәртү заводы янында ягулык салырга 200-гә якын йөк машинасы җыелган. Янәсе башка төбәкләрдә дизель табу кыен, шуңа күрә безгә киләләр. Әйе, башка көннәргә караганда машиналар күбрәк җыелу сәбәпле чират хасил булган иде. Терминаллар тоткарлыксыз эшләде. Хәзерге вакытта чиратта торучылар 40 машинадан артмый. Эш регламенты буенча бу гадәти режим булып санала. Бәяләрне чагыштыру өчен без Казан читендәге М7 трассасына чыгабыз. Бер җирдә дә чират юк, әмма ризасыз халык очрый. Подорожало, в общем-то, но... Әйе, бәя арты, тик Роснефть дизель ягулыгын 60 сум тирәсендә тота. Мин үзем көньяк төбәкләргә йөрим. Шуңа чагыштырып әйтә алам. Менә монысы Казанның Чистай урамындагы станция, чират юк, 95ле бензин 53 сум 15 тиен тора. Менә Гаврилов урамындагы ягулык салу станциясе, монда бензинның литры 53 сум 65 тиен. Бензин кирәк булса аласың бит. Аласың. Без не эшләбез инде. Главное, мен хәзер әйтәм, бензины гына яхшы булсын. Бик күп артты. Көн сайын арта. Бакчага җиргә кирәк, бакчага җирмәсәң ашарга булмый аннары. Нефтетрейдерлар әйтүенчә, базарда бәяне көйлә усылу юк, логистика куакшаган. Биржада дизель ягулыгының тоннасы 72 мең сум тора. Бу яңа рекорд. Янәсе ягулык салу станцияләрендә аны сатып алу бәясеннән 2 сумга арзанракка тәкъдим итәләр. Шул ук вакытта ягулыкны чит илгә чыгарып сатучылар хәлне катлауландыра. Кытлык барлыкка килергә мөмкин. Плюс ко всему появился еще и серый экспорт. Хәзер соры экспорт дигән әйбер барлыкка килде. Ни өчен соры дип әйтәбез, чөнки андыйларны катгый рәвештә җәзага тартып булмый. Законда мондый матдә күрсәтелмәгән. Безнең эчке базарда ягулыкны сатып алалар, башка илгә чыгарып саталар. Иң мөһиме, бу система эшли. Бензовозлар белән дә, тимер юллар аша цистерналар белән дә алып чыгалар. Монополиягә каршы федераль хезмәтнең Татарстан буенча идарәсе республикада бензин һәм дизель ягулыгы бәяләрен тикшерә башлаган.
Татарстанскую ФАС России в настоящее время проверяет. Хәзер Татарстанда тикшерү бара. Айрым алганда нефть базаларынан башлап күпләп сату урыннарындагы һәм кулланучыларга килеп ирешүче ягулык бәяләренең икътисади яктан расланган булу-булмавын тикшерәбез. Кичә Көнчыгыш форумында Владимир Путин бу мәсьәләгә карата үз фикерен җиткерде һәм хөкүмәткә куелган бурыч турында сөйләде. Правительство этим занимается. Связано это, я думаю, что здесь производители наши, те, кто производят нефтепродукты, они правы. Правительство должно было бы своевременно реагировать. Это регулируемая позиция. Белгечләр әйтүенчә, ягулык хакы арту башка тармакларда да бәя күтәрелүгә йогынты ясарга мөмкин. Мондый хәлгә җиткермәс өчен Россиянең энергетика министрлыгы тәкъдим белән чыкты. Алар шәхси оешмаларга ягулыкны чит илгә чыгаруны тыярга тәкъдим итмәкче. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә Татарстан рәисе Дәүләт Советына еллык юлламасын укыячак. Бу мөрәҗәгать елның иң төп сәяси вакыйгаларының берсе булып тора. Рөстәм Миңнеханов анда республиканың хәзерге торышына бәя бирә, барлык тармакларына нәтиҗә ясый, алдагы 1 елга үсеш өчен бурыч һәм максатларны да билгели. Беренче мөрәҗәгать 2010 елда булган иде, шуннан бирле ул ел сайын үткәрелә. Быел Рөстәм Миңнеханов беренче тапкыр рәис вазифасында чыгыш ясаячак. Юлламага әзерлек, аның үзенчәлекләре нинди һәм аннан нәрсә көтәләр? Бу хакта киләсе репортажда. Татарстан рәисенең еллык юлламасы елдагыча Салих Сайдашев исемендәге зур концертлар залында узачак. Аны тыңларга залга республика җитәкчелеге, Татарстан үсешенә зур өлеш керткән кешеләр чакырула. Бу атнада монда әзерлек барды. Камералар урнаштыралар, ут куелышын карыйлар. Рәиснең чыгышы өчен махсус трибуна куелган. Әлемнәр, чәчәкләр урнаштырыла. Зал 700 кеше сыйдырышлы. Әлеге чарага Россия Дәүләт Думасы, Дәүләт Советы депутатлары, Татарстан хакимияте, район җитәкчеләре, министрлык, иҗтимагый оешма вәкилләре, җәмәгать эшлеклеләре һәм башка кунаклар чакырула. Юлламага хәтта уңышлары белән билгеле укучыларның да килгәне булды. Барысына да менә шушындый чакыру кагазлары таратылган. Билгеләнгән вакыттан иртәрәк килеп сәгать 10-да алар инде республика рәисен шушында каршы алачак. Юлламада без көтәбез, иң беренче без бурычыбыз СВО, катнашучылар, аларның хәлләре, аларга ярдәм итү, аларның гаиләләргә, балаларга ярдәм итү, икътисади буенча бик күп нәтиҗәләр. Бүген промпроизводство, промпарклар буенча бик күп нәтиҗәләр иштербез, яңа бурычлар һәм международная обстановка. Киләсе елда саммит БРИКС, саммит исламских государств, Казан саммит. Ул бик зур форумлар. Татарстанда шушы сораулар, минемчә, юлламада караячак. Безусловно, послание этого года. Әлбәттә, юлламаның асылы хәзерге вазгыятькә бәйле булачак, нигездә икътисад. Санкциялар шартларында эшләргә туры килә. Шул ук вакытта социаль икътисади үсеш фаразлары куандыра. Инвестициялар җәлеп итү, инфраструктура проектлары буенча максатлар бар. Рөстәм Нургалиевич һәр вакыттагыча түгел бурычлар куеп, төп үсеш юнәлешләрен билгеләячәк. Депутат Эдуард Шәрәфиев СВО зонасыннан юлламаны тыңларга дип махсус кайткан. Безнең белән очрашуга килгәндә дә хәрби киемнән иде. В этом послании Раиса Республики Татарстан также... Рәис юлламасында махсус хәрби операциягә ярдәм чараларда әйтелер дип уйлыйм. Социаль, мадди ярдәм буенча барда эшләнә, юридик характердагы сораулар бар. Алар турында сөйләнер. Без Дәүләт Советы депутатлары, җитәкчеләр куелган бурычларны тормышка ашыру өчен эшләргә тиеш. Республика алга таба да үсештә булыр дип уйлыйм. Юлламадагы сүзләр залда утыручыларга гына түгел, республикада яшәүче һәр кешегә кагыла. Тексты алдан ук җентекләп әзерләнә. Соңгы көндә дә төзәтмәләр кертелергә мөмкин. Еллык юллама җәмәгатьчелектә зур кызыксыну уята торган вакыйга. Безнең телеканал һәм Болгар радиосы зур концертлар залыннан турыдан-туры трансляция алып барачак. Передвижная спутниковая станция. Әлеге вакыйганы тамашачыларга җиткерү өчен монда безнең телевизион станция эшләячәк. Залда 7 камера, тагын берсе бинаның тышкы яктан төшерәчәк. Рөстәм Миңнехановның чыгышын иртәнге 10 тулырга 5 минутта ТНБ каналыннан карарга була. Кичке сәгать 10-да ул кабатлап күрсәтелә. Гөлнар Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Ливиядә көчле давыл һәм су басу нәтиҗәсендә 5000-нән артык кеше һәлак булган. Рөстәм Миңнеханов президент советы рәисе Мөхәммәд Минфи әфәндегә кайгы уртаклашу телеграммасы җибәрде. Һәлак булганнарның туганнарына һәм якыннарына теләктәшлек сүзләрен җиткерәм. Зыян күрүчеләрнең тизрәк савыгуын телим. Бу югалтуларның ачысын Ливия халкы белән бергә кичерәм дилә кайгынамада.
Бүгін Рустам Минниханов Өзбекстанның Россиядәге илчесе Батиржан Асадов белән очрашты һәм аңа Татарстанның социаль-икътисади куәтен ныгытуга зур өлеш керткәне өчен ТАССРның 100 еллыгы медален тапшырды. Татарстан рәисе әйтүенчә, хәзер республика белән Үзбекстан арасында уртак проектлар тормышка ашырыла. Узган ел Ташкентта Чирчик технопаркы, Жизак шәһәрендә КФУның филиалы ачылды. Татарстан Үзбекстан белән хезмәттәшлекне югары бәйли, мәдәни, фәнни, туристлык юнәлешләрен ныгытуга зур игътибар бирә, диде Рустам Минниханов. Узган ел ике республика арасында товар әйләнеше 2 тапкырга артып, $290 миллион җиткән. Бүген Казанда мәктәп укучылары һәм студентлар арасында Арт Галәм дигән хакатон башланды. Ул Казан Digital Week халыкара форумы кысаларында уза. 2 көн дәвамында яшьләр иҗади IT проектларын тәкъдим итәчәк. Алар цифрлы технологияләр ярдәмендә тарихи мирасыбызны саклауга юнәлдерелгән. Виртуаль сәхнә, милли бизәкле йортлар, танылган иҗат кешеләренең IT игезәкләрен булдырачаклар. Быел хакатонда 18 команда катнаша. Алар Казан, Мәскәү, Түбән Новгород һәм башка шәһәрләрдән. Төркмәнстаннан да егет-кызлар бар. Хакатонда җиңгән командалар исә акчалата ярдәм ала. Виртуаль дөньяда сәхнә мәйданчыклары булдырабыз һәм анда кешеләр аның творчестволар күрсәтәләр. Посмотреть Казань, потому что она является... Бу өлкәдә яңа күнекмәләр алу үзебезнең вузны тәкъдим итү максатыннан катнашабыз. Казанны да күрәсе килде. Бик матур шәһәр. Тарихи кыйммәтләр белән танышып, аны үзебезнең проектта да чагылдырырга телибез. С возможностью показать их в результате хакатона. Без аларга максат итеп куйдык. Безнең мәдәниятне саклап калабыз, без традиционный юнәлешен әйме цифрлаштыру буенча без ничек аны безнең дөньяга күрсәтәбез шул юнәлешләрен. Татарстанда җәмәгать транспортында ел ахырына кадәр ташлама белән йөрергә була. 1 сентябрьдә МИР түләү системасы шундый акция игълан итте. МИР яки Татарстанда яшәүче картасын кулланучылар телефоннарына махсус кушымта урнаштырган очракта 10 сумны яңа калдыра алачак. Беренче ярты еллыкта Татарстанлылар җәмәгать транспортында МИР картасы белән 35 миллион тапкыр түләгән. 1 сентябрьдән шушы карта белән телефон аша исәп-хисап ясаганда 8 сум ташлама бирелә. Смартфонга Татарстанда яшәүче картасы кушымтасын урнаштырган очракта 10 сумны яңа калдырып була. Мондай акция булу бик әйбәт. Телефон белән тиз генә түләп була. Очень удобно. Телефон аша түләү пассажирларга да, кондукторларга да уңайлы. Безгә артык акчаны кайтарып мәшәкатьләнәсе юк. Халык өчен дә бу отышлы тәкъдим. Телефонга МИР Pay яки Samsung Pay кушымталарын урнаштыру берничә минут вакытны ала. Смартфон Android модельле булырга тиеш. Анда контактсыз түләү мөмкинлеге дә булу шарт. Банк картасын телефонга аның номерын җыеп яки сканер аша үткәреп беркетергә мөмкин. В республике акция будет. Республикада әлеге акция 3-нче тапкыр уздырыла. Моңарчы ул 2021-2022 елларда үткәрелде. Шушы 2 ел эчендә республика халкы һәм килгән кунаклар җәмәгать транспортында яңа калдырган акча 20 миллион сум. Республика халкы акчасының күп өлешен кибет һәм кафеларда калдырып чыга. Моннан тыш җәмәгать транспортында түләүгә күп китә. Узган акцияләр метрода йөрүчеләр өчен генә иде. Бу юлы автобус, трамвай, троллейбуста да ташламалы төстә түләп булачак. Димәк, татарстанлылар тагын да күбрәк акчаны яңа калдыра ала. Акция 31 декабрьгә кадәр бара. Инзилә Хусаинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Мәктәп янындагы юлсызлык, автобуслар җитмәү һәм балаларга этләр ташлану очраклары. Татарстан халкы август ахыры һәм сентябрь башында җитәкчелек игътибарын нинди проблемаларга юнәлтә? Реальный время интернет газетасындагы язмадан укый аласыз. Туган көненә көтелмәгән бүләк Казанның Россия герое Сергей Шихмин исемендәге 130-нчы мәктәп укучысы Альбертны бүген шәһәр мэры килеп котлады. Иртәгә егеткә 13 яшь тулачак. Аның абыйсы Тимур мэрга хат язган була. Әтиләре СВО зонасында хезмәт итә икән. Аның исеменнән әнесен туган көне белән тәбрикләүне сораган. Илсур Миршин малайны котларга килде. Альберт дзюдо буенча республика чемпионы һәм үскәч тә әтисе кебек көчле булырга хыяллана. Илсур Миршин 2 егеткә дә телефон бүләк итте. Бүген Казанда татар яшьләре көннәре башланды. Форумда катнашу өчен республикага илнең 23 төбәгеннән 150 егет һәм кыз җыелды. Аларны берләштерүче бу чара 33-нче тапкыр үткәрелә. Форумда милли мәдәният һәм гореф-гадәтләре, туган тел мәсьәләсе, татар оешмаларының эшчәнлегенә игътибар итәчәкләр. Яшьләр монда уртак проектлар булдырырга, сөйләм телен камилләштерергә, яңа дуслар да табарга тели. 5 көн дәвамында алар вокал, бию, актерлык осталыгы, шәҗәрләр ясау буенча мастер-классларда үтәчәк. Татар теле һәм тарих дәресләре дә каралган. Язучылар, галимнәр Татарстанның җәмәгать эшлеклеләре белән очрашуларда булачак. Безнең иң зур кайгыра торган юнәлешебез ул тел.
Biz борчылабыз, куркабыз, бигрәк тә читтә яшәгән җирләрдә, анда бит инде мөмкинчелекләр дә әзрәк. Сез телне зинһар югалта күрмәгез дип, саклап калыгыз дип. Алар монда гореф-гадәтләребезне саклау өстендә, татар телен саклау гына түгел, аны үстерү өстендә эшлиләр. Һәм инде төбәкләргә кайтып, шул эшне алып бару өчен безнең өчен ул бик мөһим. Татарстан, Казан, ул шит төбәкләрдә тора торган яшьләргә, кешеләргә, татарларга үрнәк кебек тора инде. Шуңа күрә без монда килергә бик шатбыз. Без тәҗрибә белән ортаклашабыз һәм монда чаралар алып, үзебез төбәкләрдә үткәрәбез. Мәсәлән, мин татар кызы монда күрдем һәм хәзер без Пермьдә татар кызы бәйгебез үткәрәбез. Татар сүзе халыкара нәфис сүз телевизион конкурсына гаризалар кабул итә башладылар. Быел ул 4нче тапкыр оештырыла. Анда татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучылар катнашала. Конкурсны Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе ярдәме белән безнең телеканал оештыра. Соңрак аларның иҗат эшләре төрле тапшыруларда күрсәтеләчәк, үзләрендә кунакка чакырырга җыйналар. Кичкенә генә йорт бакча ишек алды. Шушы инде минем җыр башы. Ленар Хаматов мич чыгаручы бәйгедә катнашырга узган ел клуб җитәкчесе тәкъдим итте ди ул. Роберт Миңнуллинның җыр башы шигырен сөйләгән. Һәвәскәрләр арасында шигърият номинациясендә 2нче урынны яулый. Җиңәрмен дип уйламадым да, миңа җиңү насип булды. Шуннан соң әле минем тагын да эшләрем артты дияргә була. Инде сине интернеттан күрдек, телевизордан күреп, беләбез песни икәнне дип әйтүчеләр күп хәзер. Бәйге татар телен, әдәби мирасыбызны танытуга юнәлтелгән. Нәфис сүз юнәлешендә талантлы башкаручыларны барлыйлар. Телевидение өчен алып баручылар әзерләү юнәлешендә дә зур әһәмияткә ия бу проект. Безнең әдәбиятның зурлыгын, олылыгын күрсәтә торган конкурс бу. Гаҗәеп, менә сәнгать укучылар бар, паузалар, басымнарны дөрес ясап, хәтта безнең профессионал актерлар да ул кадәр сөйли алмый. Узган ел конкурста төрле төбәкләрдән 3500 милләттәшебез катнашкан. Быел Чуваш, Мари, Мордва, Удмурт халыклары вәкилләре дә үз сәләтләрен күрсәтә алачак. Алар өчен махсус туган тел номинациясе булдырылган. Татар сүзе бәйгесендә башка милләтләр дә үзләрен күрсәтсәләр, татар халкының тагын да дәрәҗәсе үсәчәк. Конкурста катнашырга теләүчеләр арасында яшь чикләве юк. Иҗади гаиләләр һәм үзләре шигырь язучыларны да көтәләр. Син минем җан кисәгем, мулла кебек тәүфыйк иясе. Өстендә милли кием, башында калфак. Балтач районыннан Сәфинә Гарифуллинаның татар икәнлеге әллә каян күренеп тора. Туган тел бер генә була. Ул минем бөек телем. Элина Трофимова горурлык белән туган тел бер генә була дип сөйли. Шигырьне аңа әбисе өйрәткән. Тел гореф-гадәтләр әнә шулай буыннан буынга күчә. Кемдер мәсәлән костюм тегә, кемдер махсус профессиональ аппаратура яллап яздыра шигырьне. Менә шул сөендерә бит инде, әйме? Димәк, конкурсның дәрәҗәсе артканнан арта бара. Хыял, нинди ләззәтле, син ташламыйсың мине һич кайчан. Бу тарлыкта ялгыз нишләр идем? Ярый әле син барышмасам. Татар сүзе бәйгесендә катнашыр өчен шигырь яки проза әсәрен сәнгатьле итеп сөйләп, аны видеога төшерергә кирәк. Әзер материалны бәйгенең рәсми сайтына җибәрергә һәм анкета тутыру зарур. Быел конкурсның премия фонды 1 500 000 сум. Гаризаны 30 ноябрьгә кадәр җибәреп була. Ляна Бәхтиева, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Тапшырубызны милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланган Әйдә Татарстан сәхифәсе белән дәвам итәбез. Хәбәрчебез Арча районына кайтып, Шәңгәр авыл халкы белән капка төбенә чыкты. Элек шулай кичләрен җыела торган булалар. Яшьләрне кавыштырып, такмаклар әйтешеп, дөнья хәлләрен барлаганнар. Бүген авыл халкы ничек күңел ачасын? Бу хакта Алия Сабирова сөйләр. Чиләк киянтәләр күтәреп сылу татар кызлары тәмле чәй суын алырга төшә. Милли күлмәктән башларында бизәкле калфак, урамда гармун моңнары яңгырый. Авылның элек-электән килгән йоласы бу. Бу йоланы инде электән әбиләр безнең башкарганнар. Без дә шуны кызлар белән җыелып, Шишмәгә барырга булдык бүген. Борынгыдан Шишмә суының дәвалау көче барлыгына ышанганнар. Самаварда чәй кайнаганда халык капка төбенә җыела.
Иртү кайтып уңан хуҗабикәләр кичке ашларын әзерләгәч, элек-электән авыл халкы капка төбенә чыгып утыра торган була. Ак яулыклы әбиләр, түбәтәйле бабайлар, өлкән яшьтәге апалар дөнья хәлләрен барлап, яңалыклар алышканнар. Шунда бала чагасы да йөгереп йөргән. Клубтан кайткач, капка төпләрендә утыра торган егетләребез килә торган иде. Сөйләшеп, җырлашып, такмаклар әйтешеп, шулай утыра торган иде инде. Электә бик күңелле инде, элек яшьләр бик күп булалар иде, кеше торулар инде менә буыннан буынга калсын дип яшьләр күреп үссеннәр дип, яшьләрдән дә соңрак балалар да белеп үссеннәр дип, менә шулай итеп оештырылган уеннар инде. Кичке капка төбендә булгач, элекке гореф-гадәтләребезне искә аласыбыз булгач, сандыксыз берничек тә булмыйдыр дип уйлыйм. Серле сандыктагы көн күреш әйберләре 18-20 гасырга карый. Кунаклар аларның нәрсә икәнен һәм кайда кулланылганын белергә тиеш. Монысы өлкән буынның хәтерендә зур ис калдырган чыпта сугыстаны. Пешәнгәр авылында киң таралган кәсеп була бу. Халык шул эш белән яшәгән, гаиләсен туендырган. Шул мунчаларны башка авыллардан килеп таратып йөриләр безгә ат чанасы белән. Шуннан көненә ничә чыпта сугабыз дип, 5 немәндә 10 намы сугасың. Ул каплар бик нык булалар. Аларга балыклар салалар, ул капларга кибетләргә җибәргә. Авылда күпләп маллар да асраганнар. Чыбыркы көтүченең төп эш коралы. Сондыкта чабаталар да бар. Әби бабаларының ничек күңеле ачканнарын искә төшереп, чабата биюен бийләр. Яшьләргә гореф-гадәтләрне тапшыру, кичке капка төбенең тарихи асылы шуннан да гыйбарәт. Кызлар менә аякны булай итәсез. Булай итәсез. Әйдә киттек. Аның үзенчәлеге инде татарча биюдән аерылып тора инде. Аяк хәрәкәтләре белән инде. Аны инде шул шалышындырып бигергә кирәк инде. Капка төбендә татар халкының борынгыдан килгән уеннарын искә төшерәләр. Монысы һәркемгә таныш язык салыш. Кемдә язык сикерепше? Капка уены көй туктаганчыга кадәр бара. Чыгып өлгермәсәң, җәза үтисең. Иң яратканнары Наза уены. Каршыдагы кешегә карата такмаклар әйткәннәр, төрттереп тә җырлаганнар. Уеннарның күбесе яшьләрне таныштыру, кавыштыру өчен үткәрелгән. Үзеңә ошаганын алып чыгып китәсең бер егетне. Кулларын калтырап анда, шул егет белән басып торасың җырлашып. Шундый кызык-кызык мәхәббәтләр шул вакытта куллар тотышында кайберләребезнең ачылып китә торган инде. Кичке капка төбенә буш кул белән килмиләр, тәмтумнар пешергәннәр, чәкчәге дә, өлеше дә, кыш теле дә бар монда. Кунакларны өстәл янына җыры белән чакралар, монда үләнле чәйдән һәм милли ризыклардан авыз итәргә була. Мәсәлән, Рония ханым эшпешмак пешереп килгән. Менә әйтегез әле, ул тәмле килеп чыксын өчен аны ничек ясарга кирәк, сире нәрсәдә? Ризыкны әзерләгәндә бөтен күңел җылыңны биреп, яратып, яхшы кәеф белән әзерләргә кирәк. Мин инде иң беренче ризык әзерләргә тотынганда бисмиллахны әйтеп башлыйм һәм шуңа күрә ризыкларыбыз тәмле килеп чыга. Капка төбендә утырулар җырмыңсыз да үтмәгән. Бүгін көндә дә менә шу элекке җырларны башкарабыз капка төпләрендә. Онытылмасын дип. Тиздән авыл урамы да тыначак, өйләргә кайтыр вакыт җитә. Иртәгә очрашу урыны янәдән кичке капка төбе булачак. Үткәннәрнең шундый матур кайтавазы бу. Алия Сабирова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге шундый яңалыклар иде. Хәзер рекламадан соң Рәдис Гарипов сезне һава торыш турындагы мәгълүмат белән таныштырыр. Сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез? Студияда Рәдис Гарипов. Татарстанда һава торышы безне җылы һәм кояшлы көннәр белән сөендерүен дәвам итә. Киләсе тәүлектә үзгәрешләр көтәргәме? Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә.
Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча, Орчада Бойлар сабасы һәм Биектауда аязучан болытлы була. Яңгыр көтелми. Төнлә 7 градуска кадәр, көндез 21 градуска кадәр жылы. Буа Тәтеш һәм Койбышта аз болытлы һәм коры була. Төнлә 10 градуска кадәр, көндез 21 градуска кадәр жылы. Чистай, Мамадыш һәм Аксубайда аязучан болытлы. Явым-төшемсез. Көндез һава 21 градуска кадәр жылыначак. Төнлә 10 градуска кадәр. Түбәнкама Яршаллы һәм Актанышта да шундый ук күренеш. Көндез аязучан болытлы һәм явым-төшемсез. Төнлә 10 градус, көндез 21 градус. Әлмәт, Азнакай һәм Бөгелмәдә явым-төшем көтелми. Төнлә 8-10, көндез 19-20 градус жылы. Көннәр яхшы торганда республиканың туристик шәһәрләренә бару күпләрнең күңелләренә хуш килер. Болгарда киләсе тәүлектә аязучан болытлы һәм явым-төшемсез. Көндез температура 19 градус, төнлә 9 градус тәшкил итә. Зөядә шулай ук алмашынучан болытлы, яңгырлар яумый. Төнлә 7, көндез 21 градус. Алабугада шулай ук коры һәм жылы. Төнлә 9 градуска кадәр, көндез 21 градуска кадәр жылы. Акташ Инвестрой махсуслаштырылган төзелеш компаниясе Урта Кабан күле янәшәсендә Алтын Яр торак комплексын тәкъдим итә. Күл акваториясына искиткеч күренеш, планировкасы уйланылган фатирлар, ландшафт дизайны белән төзекләндерелгән ишек аллары һәм кабатланмас бизәлештәге иҗтимагый киңлекләр сезнең өчен. Шалтыратыгыз 216 68 68. Как в сказке «Озеро у дома», зеленый сказочный бульвар. Моя мечта — не оторваться. Хочу квартиру в Алтын-Яр. Звоните 216 68 68. Алтын-Яр. Казанда пәнҗешәмбе көнне әбиләр чуагы дәвам итәчәк. Температура төнлә 9 градуска кадәр, көндез 21 градуска кадәр күтәрелә. Көньяктан уртача тизлектә җил исәчәк. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Дымлылык якынча 43%. Магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар иде. Сау булыгыз.